Әлхәмдүлилләһ вәссалату вәссәламу аля расулилла. Аллаһуммә иҗәлил Куръанал азима рабиа кулубина ва шифаа судурина ва нура абсарина ва иҗәлһу лана сираҗан мунира ваһдина бихи иля сиратил мустаким. Я Раббым, Алла әда кылган җомга намазларыбызны, сөйләгән җомга вәгазьләребезне, укылган Коръән аятларыбызны кабул гамәлләрдән буларак кылсаң идең. Я Раббым, укылып киткән Коръән Кәрим аятларыбыз һәр барчабызның тәннәребезгә, җаныбызга, күңелебезгә хәерле шифалар, сихәтләр, дәвалар, күңелләребезгә тулы кямил иманнар булып урнашуларын насыйп кылсаң иде. Я Раббым, дөньядан үз хозурыңа иман белән күчкән дин кардәшләребезне, шулар арасында хассатан Габдулла улы Шамил абабаебызның рухларын шат кылсаң иде. Аның каберләрен, ләхетләрен якты нурлы мөнәввәр киң кылып, ахыр урыннарын оҗмахта кылсаң иде. Я Раббым, мәчет салу юлында дага атлаган һәрбер адымнары аның изеле гамәл китапларына саваплар булып язулары, теркәүләрен дә насыйп кылсаң иде. Я Раббым, аның тарафыннан дөньялыкта кылган гөнаһ-хаталарын кичерсәң иде, ихласлыгы белән иман үзәрендә кылган гамәл-гыйбадәтләрен кабуллардан кылып әҗер-савапларын арттырсаң иде. Я Раббым, ошбу мәчет бинасы, мәчет бинасында укылган һәрбер намаздан, Кылган тәсбихтан, догадан вә калган изгелектән, игелектән Шамил Габдулла улының изгелек гамәл китапларына сәдакатул җариятун буларак язуларын, теркәүләрен дә насыйп кылса иде. Йа Раббым, хак рәхмәтең белән безләргә саулыклар, сәламәтлекләр, хәер тигезлекләр насыйп кылса иде, ураза гыйбадәтен башкарып чыгарырга һәр барчабызның, йа Раббым, сәламәтлекләребезне арттырсаң иде, авыруларга бирешмәсәк иде. Хак рәхмәтеңне, йа Раббым, тәннәребезне, җаннарыбызны, уй-фикерләребезне туры юлдан җәннәт, һидаять юлларыннан җитәкләп әйдәп баручылар буларак хак рәхмәтеңне, ярдәм фәрештәңне җибәрсәң, вә имәдәтсәң идең. Тоткан уразаларыбызны, йа Раббым, тәгатлы җимешләрен дөньяда да, ахирәттә дә һәр барчабызга да күрүебезне насыйп кылсаң идең. Вә салләллаһу тәгалә галә хайри халкыйһи Мухәммәд вә галә әлиһи вә сахбиһи әҗмәгыйн. Вә салләллаһу тәгалә галә хайри халкыйһи Мухәммәд вә галә әлиһи вә сахбиһи әҗмәгыйн. Вә салл вә ахиру ма дәгъвана әннәл хәмдә лиллаһи раббил галәмин. Бирахмәтикә йә әрхәмәр рахимин.